Гарәпчәдән тәрҗемә итсәк, вакыф саклау дигәнне аңлата. Мөселман хукук нигезләрендә вакыф кеше кулындагы милекнең башка берәүгә бирелмичә дини яки хәйрия максатларына тапшырылуы. Ислам тарихында беренче вакыф Ибраһим алейһиссалам төзегән Кәгъбә. Татар халкы тарихында да дини вакыф мисаллары аз түгел. Данлыклы, хәлле татарлар үз акчаларына мәчетләр, хастаханәләр, приютлар, уку йортлары төзеткән. Әлеге күркәм гадәтне Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте каршында 2012 елдан бирле эшләп килүче вакыф фонды дәвам итә. Тарихи мирас булып торучы биналарны төзекләндерү һәм саклау. Гасырлар дәвамында мөселманнарны кабулган объектларны өммәтебез эшчәнлеген алып бару максатлары өчен кире кайтару, яңа мәчетләр төзү, инвестицион проектлар әзерләү. Бу Татарстан Республикасы вакыф фондының төп эш юнәлеше. 2016 елда гына да Татарстан Республикасы диния нәзарәте милки итеп 3 бина, 8 җир кишәрлеге теркәлгән. 3 объект мөселманнарга файдалануга тапшырылган. Бүген вакыф фонды 11 объектта төзелеш-монтажлау эшләре барышына күзәтчелек итә. 17 корылмага эскиз проектлар әзерләнә, техник бирем эшләнә. Вакыф бетмәс әҗер савап. Үзеннән соң вакыф калдыручы үлеменнән соң да башкалар бу милектән файда күрүдән туктаганчы Аллаһның рәхмәтен ала.